достар, бәйрәм белән сезне. Без сезгә шушындый матур бәйрәм көнне сәламәтлек, бәхет, шатлык, озын гомер телибез. Киләчәктә дә шундый шаян, матур балалар булып калыгыз. Туган телегездә сөйләшегез һәм киләчәктә дә безне, балаларны, әти-әниләрне нурлы йөзләрегез белән ШАЯН ТВ каналы экраннарыннан сөендереп яшәгез. Без бит бүген сезгә буш кул белән килмәдек. Без сезгә бүген бик күп күңелле уеннар әзерләдек. Башлыйбызмы? Күз алдыбызга китерик. Без сезнең белән диңгез буйлап йөзеп барабыз, димме? Һәм әкрен генә җил исә. Әкрен генә шундый рәхәт күзләрне ачабыз. Сизәсезме нинди рәхәт кенә җил исә? Bir zaman җил көчәя башлады. Җил көчәя, давыл башлады. Җил башлады. Җил басыла. Балалар, мин күрәм сезнең монда төрле төстә шапмаклар бар икән. Әйдәгез без алар белән салют атабыз. Кышкырып, бергәләшеп, эшкә хәтле саныйбыз да салют атабыз. Сөйләштекме? Әйдә, 1, 2, 3! Дуслар, бүген сезнең бәйрәм һәм без сезнең өчен тагын бер бик яхшы бүләк алып килдек. Ләкин аның өчен сезгә башта күзләрне йомарга кирәк булачак. Күзләрне йомабыз. Әйдәгез, куллар белән каплыйбыз. Куллар белән каплыйбыз. Ура!